Татарстанда ярдәм янәшә акциясы старт алды. Ул республика президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән алып барыла. Акция кысаларында районга беренче азык-төлек җыелмалары кайтарылды. Әлеге пакетларны аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар 65 яшьтән өлкән яшьтәге ялгыз пенсионерларга тапшырачаклар. Коробкаларда барлык кирәк-ярак та бар. Бу макароннар, чәй, ярмалар, май, шикәр, сок һәм татлы ризыклар. Азык-төлек пакеты 2 атнага исәпләнгән. Сегодня мы получили первую партию, 643 подарка, которые в течение 1-2 дней силами волонтеров и глав поселения дойдут своих адресатов. Пакетларны район үзәгеннән авыл җирлеге башлыклары килеп алды. Алар хезмәткәрләре белән азык-төлекне конкрет адреслар буенча таратачак. Шулай ук ярдәмгә волонтерлар да килә. Пимәр авыл җирлеге башлыгы үзе белән республика ярдәме белән 10 коробка алып кайткан. Бүген Питрәштән безгә 10 пакет бирделәр. Продуктовый наборлар инде. Менә бүген хашуларны өләшәбез. Шуның икесен семьялары, многодетный семьяларга өләшәбез. 2 пакетны, 5 пакетны ялгыз торучы кешеләргә 65тән олырак өләшәбез. И берсен самозанятыйга. Исмәгыйлевләр гаиләсендә 3 бала тәрбияләнә. Аларга 4 пакет тапшырдылар. 4нчесе гаилә башлыгына исәпләнгән. Ул үз мәшгуль булып тора. Бу көннәрдә әлеге категория шулай ук ярдәмгә мохтаҗ. Плюс самозанятым, оказываю услуги по сварке, по ремонту, детали от сельхозмашин, автомобилей. Да, сейчас все магазины закрыты, расходный материал сейчас, получается, негде купить. Ну, все пока стоит, как можно сказать. Мондый игътибарга олы яшьтәге пимәрлеләр дә бик шат булды. Азык-төлек җыелмасын 70 яшьлек Габделбар Низамов та алды. Картлык көнендә ул ялгыз яши. Тормыш иптәше узган ел көзендә үлеп киткән. Республикадан бүләкне 68 яшьлек Илдус Хөсәенов та алды. Ул гомере буе җирле хуҗалыкта механизатор булып эшләгән. Бүген инде сәламәтлеге дә юк, пенсиясе дә зур түгел. Шуңа мондый ярдәм бик урынлы булган. Рәхмәт. Питрәчләр мондый азык-төлек пакетларын 3 тапкыр алачаклар. Берсе май аенда, икесе июнь аенда каралган.